Милләттәшләрем, сәлам. Үткән диктант шуны күрһәтте. Һуңгы вакытта Башкортстанда алып барылган тел сәясәте башкорт зыялылары арасында бик зур шикләнүләр тудыра. Республикага яңа башлык килгәс, күптәребез туган башкорт телебездә белем алу торышы яхшырыр дип өмет итте. Мәсәлән, башкорт телендә дөйем урта белем алу өчен дәреслектәр булмау мәсьәләһен хәл итәргә кирәк. Шулай ук кадрдар әзерләү мәсьәләсе кыркылып тора. Безнең югары уку йортларында төрле предметларны башкортча укытырлык, аңлатырлык педагогтар әзерләнмәй. Балалар тик башкорт телен һәм әдәбиятын гына башкортча өйрәнә. Туган телләргә бәйле специалистларга башкорт югары уку йортларына кабул итү һаннарының кыскаруы бара. Был Нефтька макаласында милли кафедраның ябылуына алып килде. Сиратта Сибай институты һәм Стәлтамак филиалы булып тора. Сәнгатькә бәйле югары уку йортларында ла шул ук хәл. Башкортча иҗат итә белгән яшь артистлар, драматурглар, кинематограф һәм телевидение эшмәкәрләре өлкән буынга алмашка килмәячәк. Ул да булһа, башкорт теле дәүләт теле буларак, я туган тел буларак укыту бик хөрт хәлдә кала килә. Укыту сәгатьләре нык кыскартылды. Балалар телде юньләп үзләштерә алмай. Был предметларны тик теләк буенча укытуның яңа тәртибе телебезнең бәсен бик нык төшерә. Уны кирәкмәгән телләр исәбенә итерә. Яңа хөкүмәт килеп, телебезнең дәүләт статусын яклар дип өметләнгәнек. Шуннан башкорт теленең цифрлаштыру мәсьәләсен ачыклай. Русча, башкортча онлайн тәрҗемә сайтлары юньләп эшләмәй. Уларны зур эш оештырып, урынына yetkергә кирәк. Яндекста русча һөйләшеп Алиса роботы эшләгәнен беләбез, ә башкортча касан булыр. Балаларга башкорт теле предметы буенча өйгә эшен башкаруда был сайтлар бик ярдәм итәрне. Кыскасы, милли мәгариф өлкәсендә зур проблемалар тора. Башкорт милли мәгарифын үстерү, туган телдә белем алу системасын үстерүне аңлата. Буның өчен Башкорт милли университетын һәм башкортча электрон белем алу усулдарын булдыру төп шарт. 2019-2024 елларына исәпләнгән Башкортстан Республикасы телләре үстерү дәүләт программасы башкорт теле алдында торган проблемаларга җавап бирмәй. Ул программаны тулыгынча яңадан карап чыгарга кирәк. Менә шундай бихисап һәм авыр мәсьәләләр тора безнең зыялыларыбыз алдында. Тик был мәсьәләләрне хәл итү урынына Башкортстан хөкүмәте популизм һәм пиар юлын сайланы. Башкорт телен үстерүгә юнәлтелгән каты эш оештыру урынына төрле съездлар, конференциялар, курултайлар оештырыла. Улар башкорт теленең кискен мәсьәләләрен телгә алу өчен түгел, популизмга нигезләнгән, властьның үзен мактау юнәлешендә узгарыла. Ошо саралар исәбендә онлайн башкортча диктант узгарылды. Уныһы пиар булды, тик ни хикмәт, уның бик яман, хәйләкәр бер өлеше булды. Ул Төньяк Көнбайыш диалектында текст язу. Шулай итеп, диалектты әдәби тел менән бер рәткә куйгандар. Был гамәлләрнең ниндәй аттыртын зыяндары бармы? Бына улар. Иң мөһиме, бердән башкорт язма тел төшенчәсенә шик салу. Диалект менән әдәби телде бер рәткә кую, ул 100 ел буена формалашкан бердәм әдәби телдең идеясын бер тингә ату бит ул. Икенчесе, башкорт язма теленең йөзен югалту. Ысынлап та, был диктанттан һуң башкорт язма теленең асык һәм үзенчәлекле йөзе юкка чыга башланы. Бер башкорт язма теле урынына хәзер 2 язма тел барлыкка килә. Телдең икенче йөзе чыга башланы кебек. Ләкин 2 йөзле тел була алмай. Был яһалма күренеш. Шуга башкорт теленең бәсе төште. Әдәби телде тәнкитләү, хурлау юллары асылды. Бұл үшінші.
Төньяк-Көнбайыш райондарында башкорт телен гомер буе намыслы укыткан укытучылар хәзер укучылардан сез безгә үзегезнең сакау телен өйрәтеп бушка вакытыбызны сарыф иттегез дигәнде ишетәсәк. Дүртенче. Төньяк-Көнбайыш диалектын пиарлаштыру башкорт әдәби телен үстерүгә алынган күп казна акчасын тотына. Мәсәлән, 2018 елда 3 миллион 600 мең сум тирәһе, 2019 елда 3 миллион 700 мең сум тирәһе. Шул акчага мәсәлән, русса-башкортса онлайн тәрҗемәсе интернет сайтларын эшкәртергә мөмкин булыр иде. Бишенче. Бұл буталсық. Төньяк-Көнбайыш диалектында язылган тексттар татар теле менән буталып, укучыларга зур кыенлыктар килтерер. Укучы сүзнең мәгънәсе турында түгел, башка нәмәләр турында уйлаячак. Мәсәлән, бұл сүз дөрес язылганмы, әле юкмы, татарчаракмы, әле башкортчамы? Һәм алтынчы. Зәгыйф һәм яңалма яңа башкорт телен уйлап чыгару ул башкорт халкына зур йөк булачак. Төньяк-Көнбайыш телендә бер касан да әдәби шедеврлар язылмас. Ул телдә бөек язучылар булмас. Бунысы көн кебек асык. Ләкин уны үстерүгә күп вакыт, акча, көч таләп ителер. Бuna шулай башкортлар. Ошо 6 зыян безгә әлме? Бит улар алдау менән тамамланмай. Унда әле тагы бар. Халкыбызның зыялларын үз ара талаштыру, уларга бердәм телебезне үстерү юсыгында фикер тупларга бирмәү буларның нигезендә ята. Нимә эшләргә кирәк һуң? Әгәр дә берәй нәмә менән килешмәйсең икән, үзең тәкъдим ит тидер бит. Без күптән инде тәкъдим итәбез. Ләкин безнең тәкъдимнәребезне Hükümet işitmeyi. Buna olar. Birinci taqdim. Respublika kemalinde Bашкорт телінің 2050 yılga tiklimge үсеш стратегиясын kabul ettirgen. İkincisi, Башкорт milli maharif sistemaсын құтқару, оға яңы hulış беру. Üçüncü, көпчелек предметтар Башкорт телінде оқытылған milli университетті булдыру. Шунан, интернетта һәм телевидениела балалар һәм яшьләр өчен башкорт телендә булган төрле яклы контент булдыру һәм башка бихисап саралар. Бuna ошо эшләрне башкаруын хөкүмәттән талап итәк, ошо хоралдарды бирәк. Эште төрле пиар менән алмаштыруга юл бирмәйек, реаль эшләрне эшләһендәр. Башкортлар, безнең әдәби телебез шул тиклем матур, утлы, уға ниндәйдер сит элементтар индерү акылһыҙлык. Шик астына куйып, бәхәстәргә юл куймайык. Халкыбызның бай телен бөтә матурлыгында киләһе буындарга тапшырайык. Игътибарыгыз өчен рәхмәт.